монысы миңа тағы да күбрәк ошый. Бүген Башир Рамиев исемендәге IT паркта Белем иярчене фестивале уза. Безне монда Казан мэры Ильсур Раисович Мершин җыйды. Дуслар белән җыелда чык урамга, самокатта җилдәй чап алга. Йоу дуслар, ничек хәлләрегез? Эфирда Шайн Шорт кыскача һәм бик тиз. Кәттә яңалыклар һәм иң кызыклы чаралар Казанында безнең белән бергә кайна. Без сезгә бер тулы чиләк позитив алып килдек. Чыгарылышны Даджистан башлыйбыз. Контроль эшләрдән арган кешеләр, бу яңалык сезнең өчен. Контроль эшләрне рәсми рәвештә чикләделәр. Алар күп дигәндә мәктәп вакытының 10% алып торачак. Сезгә ничектер? Минемчә бу имба. Казан зооботаника бакчасында Вәли кәҗәләренең 2 бәтиләре туган. Карагыз әле нинди моторлар. Ми. Казан янәдән Россиянең музыкаль башкаласына әйләнә. Новая волна, яңа дулкын конкурсы, ВКФ фестивале инде 2нче мәртәбә бездә уздырылачак. Топ җырчылар һәм шәп контент гарантияләнә. Ә калган яңалыкларны безнең хәбәрчеләр сөйләр. Мәктәпләрдән башлыйк. Казанда озын тәнәфес фестиваленең финалын гөрләттеләр. Ул чыннан да бик масштаблы проект. Укучылар, әтиәниләр. Фестиваль 6000 кешене берләштерә. Ә мине менә нәрсә кызыксындыра? Кем җиңгән һәм 1 миллион сумны кемгә биргәннәр? Алайса тизрәк сюжетны карыйк. Карыйбыз. Кашын тәнәфес җитә. Мин озын тәнәфес дигәч, башканы күз алдыма китергән идем. Әмма монысы миңа тагы да күбрәк ошый. Чөнки бүген озын тәнәфеснең финалы үтә. Фестиваль югары профессиональ дәрәҗәдә үтә. Быел бәйгедә 6000 укучы катнашты. Мәктәпләр өчен әлеге фестиваль бәйге генә түгел, чын сынау. Аларның атналар буе әзерләнү нәтиҗәләре нәкъ бүген билгеле булачак. Бию, җырлау. Бию. Мәктәп крашихасы булу яки отличница булу? Мәктәп крашихасы. Отличник. Отличница. Тәнәфес озын булсын, Дәрес кыска булсын. Каким вы были подростком, ребенком? Я была очень активным, я была председателем совета дружины, в мое время были пионеры, поэтому ни один творческий конкурс без меня не обходился. Һәр бер мәктәп бик тикә инде беренче урынга, ягъни 1 миллион сумга 175-нче һәм 3нче гимназияләр лайык булды. Җиңүчеләрне чын күңелдән котлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш. Мин озын. Так. Рәхәт. Бәхет? Нет. Хәзер иң яраткан дәресем. Яратмаган дәресем. Ә хәзер җир яңалыкларыннан галәмнекенә күчәбез. Казанда җир иярчене дигән фәнни-техник движ узды. Сәбәбе дә пушка. Юрий Гагаринның галәмгә очуына 65 ел. Бәйрәмдә чөпшен геройлар да булган. Андрей Борисенко турында әйтәм. Галәмнән җир ничек күренгәне турында сөйләдем икән, беләсе иде. Соң әйдә, Юрий Гагарин әйтмешли, киттек! Сәлем, дуслар! Бүген Башир Рамиев исемендәге IT паркта Белем иярчене фестивале уза. Гагаринның беренче очышына 65 яшь. Әйдәгез күрсәтәм! Фестивальның программасы бик бай. Интерактив уеннар, фәнни программалар һәм лекцияләр. Шулай ук интерактив мастер-класслар. Биредә ракета ясарга, космик үсемлек үстерергә, иярченең макетін һәм космик конструктор җыярга мөмкин. Һәм төп кунак Россия герое космонавт Андрей Борисенко. Космоста 337 көн уздырган. Тере легенда. А вот что вы почувствовали самую первую секунду невесомости? Ура! Ура! У меня все получилось, я полетел в космос. Несмотря на то, что очень долго.
этого ждал и самое главное, очень долго к этому готовился. Вот это так, на самом деле, да, вот когда... А что вы скажете ребенку, который очень хочет полететь в космос, но боится? Но боится, ну, если боишься, не надо идти в профессию космонавта. Сначала надо справиться со своим страхом и быть готовым к тому, что профессия имеет много разных нюансов, и риск – это один из нюансов нашей профессии. Привет, как тебе сегодняшний фестиваль? Сегодняшний фестиваль мне очень понравился. Я узнал очень много о ракетах, о подводных лодках. Я узнал то, что космос покорять это не так уж и легко. Весело, круто. Мне понравилось. Космосқа кішкентай саяхатқа барып қайтқандай болдым. Сіз де келесі жылға келіп қарағыз. Хуш-хуш! Хәзер сәясәт һәм хакимият турында бераз сөйләшеп алырга кирәк. Әйе, недетский разговор проекты кысаларында яшьтәшләребез Казан мэры Илсур Рәис улы Метшин белән очрашты. Сәлам дуслар. Бүген без бик шәп очрашуда. Безне монда Казан мэры Илсур Рәисович Метшин җыйды. Мэр белән очрашыр өчен сорау язып җибәргә кирәк иде. Иң кызыклы сорау авторларын офлайн очрашуга чакырдылар. Әминә сәлам. Я бүген Илсур Рәисовичка нинди сорау әзерләдең? Мин бүген Илсур Рәисовичка шундый сорау әзерләдем. Нинди яшьләргә нинди һөнәр сайларга кирәк? Татарстан Республикасына файдалы булсын өчен. И как, по вашему мнению, мы можем создать безопасность школы не только камерами и рамками, но и по атмосфере? Кайчан безнең шәһәрдә яңа памятниклар булачак? Что бы вы могли посоветовать нам, в каком направлении идти, чтобы примерно 5-15 лет в таком районе стать востребованным в Казани? Здесь самые крутые ребята. Спасибо, что нашли время. Шәһәр мэрына 100дән артык сорау килгән. Яшьтәшләребез акча эшләү мөмкинлекләре, шәһәрдәге инфраструктура, транспорт һәм ял итү урыннары белән кызыксына. Минемчә, бу формат бик актуаль. Чөнки бу формат безнең балаларыбызга мөмкинлек бирә, мөмкинлек тудыра, турыдан-туры безнең җитәкчеләребезгә бүген яисә безнең мэрыбызга Илсур Рәисовичка аларны кызыксындырган сорау бирергә, ул минемчә дулкынландыргыч та бер яктан, икенче яктан ул илһамландыра, киләчәктә актив булырга. Чөнки Казан ул чынлап мөмкинлекләр шәһәре һәм шуларның берсе менә бүген. Монда кадәр килгәч, тыңлап кына утырып булмас. Безнең дамырга сорауларыбыз бар. Әлимә, менә бүген син безнең Шаян ТВдан сорау бирергә җыйнасың. Әйт әле, нинди сорау син әзерләдең? Мин Илсур Рәисовичның, без менә Асель белән Илсур Рәисовичның иң яраткан тапшырулары турында сорарга телибез. Шаян ТВ я изредка, но с внуками смотрю. Молодцы. Спасибо каналу, что в таком формате привлекаете детскую, молодежную аудиторию на родном языке. Это один из точно правильных способов говорить на языке, разговаривать на родном языке, соблюдать традиции. Илсур Рәисович белән иркәнләп сөйләштек, сорауларга тулы җавап алдык. Мин канәгать. Һәм әлбәттә, истәлеккә фото. Һава торышын белергә дә вакыт килеп җитте. Киләсе атында нәрсә көтәргә? Спойлер, салкын тиеп егылмас өчен вайб буенча киенергә кирәк. Безне бу атнаның крашы кояш көтәме яки Dead Inside яңгыр булачакмы? Булар хакында Алмаз сөйләр. Йоу, сәлам дуслар. Алмаз эфирда, шәп кәйфтә, әйдә һава торышы турында. Рэп укыйм сиңа, син тыңла. Душанбе җитә плюсым бер көндез, төнлә 0 булса да сүрелмибез. Болытлар күктә тыңгына агыла. Дуслар белән җыелда чык урамга, самокатта җилдәй чап алга. Сишәмбе килә, болытлар кала, көндез плюсым 4, төнлә +4. Дуслар белән паркка юл син тот, йөгер, сикер, туктама һич. Бүген синеке, хәрәкәт тәкеш. Шәршәмбе, пәнҗешәмбе яңгыр ява. Плюс 13 көндез һава йомшара, плюс 6 градус була төнлә. Ләкин күңелне бердә төшермә. Музыканы хуш табии әйдә, бие әйдә.
Жымға жете демек яқшы мұт. Күнді 15 градус бұ бит ұт. Бүкінде урам тек бізні күтті. Скейтекі роликлар сен кейді. Жил білен ярыш әйді. Шимбе белән якшәмбе килеп җитте. Тагын бер атна инде бетте. Плюсын дүркен дөстенле алты тирәсе. Бераз яңгыр булса да бозмый кәефне. Дуслар белән очраш көл сөйләш. Бу ялларны шәп үткәрсин бит яшь. Мин идем алмас кәеф ясаучы. Күңелемдә ут ул кояш нуры. Бу атна синеке, исеңдә тот. Көл, уйна, һәр мизгелне тот. Иң шәп, иң кәтте яңалыклар ахырына якынлашты. Лайк қой, репост яса. Қойсы сюжет күбрәк ашағанын комментарийларға яз. Киләсе атнада күрешербез. Хуш-хуш!